Әлеге хат изеннән без Балык Бистәсе районы Түбән Тигермәнлек авылына килдек. Бире дә Галәмәтдинов Габдрахман торган. Фронтка да ул шушыннан китә. Хәзер бире дә аның улы Галәмиев Габделбарый тора. Габдрахман Галәмәтдинов сугышка киткәндә дә шушылай яңгыр яуып торган. Ул көнне улы Габделбарый Галәмиев хәтерли әле. Әтисен 1941 елның августында сугыш башланып 2 ай узгач озаталар. Хатыны Биби Жамал 3 бала белән ялгыз кала. Әз генә хәтерләп тә җибәргән күк балам зурган төсеннән генә матур зурган. Менә Алла кызыллы шул күз алдымда торган күк. Бүтән хәтерләмим. Хәтерләмим. Шул көтәреп тегендә хатлап барганнар инде, кырк апасына хатлы да барганбыз. Бунда шулай озатып калганбыз инде. Әтисе киткәндә Габделбарыйга 2 яш була, әнисе зур гаиләне туйдырыр өчен көне-төне эшли. Ул көтте инде, нишек кенә көтте инде, хәбәрләр килә, ишетелә бит. Фәлән җирдә кайткан, фәлән җирдә кайткан дип. Өзіні мерекеде қайтыр деп күтейінді. Биби Жамалға ерігіз қабарсыз йоғалды деген қабаргіне келі беріше. Габдрахман Галәмәтдиновның исән ме, йоқ ме, қайда икәні турында бірнінде мәғлүмәттә болмай. Ауылданы сатлықшан деп отаушылар табыла. Қабарсыз йоғалған бабайыбызны 8-ші класстан берілі. Эзле башладым. Габделбар Галәмиевнең кызы Миләүшә 80-нче елларда хәрби комиссариатлар истабар отрядларына хатлар яза башлый. 10, 20, 30, 40 ел уза, әмма алар бернинди мәгълүмәт тә тапмый. Менә былтыр 9 май алдыннан телевизорда әйттеләр, ни дип, яңа материаллар ачылды дип, секречивание. Шуннан соң без эзле башладык инде кызым Алиса белән. И тап булдык берничә кешегә. 4 кеше без әйтәбез, бу ошаган безнең бабайга и хатынының исеме дә туры килә. Ул документта төрле исем белән 4 кеше язылган була. Беренчесе Галәмәтдинов Габдер, шулай ук Галятутиков Гатери, Галятутинов Гантери, Галяутинов Габдри. Аларның барысының да туган еллары һәм торган җирләре бер булып чыга. Ачыклый торгач, кызлар бу кешенең бабалары булуын аңлый. Исемен генә хата белән язганнар. Шушы 4 кеше безнең бабай булып чыкты, бер бабайыбыз булып чыкты. Ул Калуга өлкәсендә күмелгән. Быел без министерство барундан алдык һәм ризалык, аны керттеләр увековечивание, мәңгеләштерергә инде исемен. Галимуддинов Габдрахман Галимеевич. Спустя 80 лет родственники смогли найти, где захоронены герои. Габдрахман Галәмәтдинов 43-нче армияның 53-нче укшы дивизиясендә хезмәт иткән, Мәскәү янындагы бәрелештә катнаша. Ул 6000-дән артык каһарман белән бергә җирләнгән. Ярмасов сугыштан килгән. Галәмиевләр бабаларының фронттан килгән хатларын кадерләп саклый. Гади карандаш белән кадимчә язылганга аны берсе дә укый алмый. Без бәйрәм алдыннан гаиләгә бүләк ясарга булдык һәм Галимҗан Ибраһимов исемендәге институтка юл алдык. Сагыну хаты. Сез ки гыззәтле якын булган иптәшемә, без ки ерак җирләрдә фирак булып йөрүче иптәшем Габдрахманнан гаят сагынып, соргаеп, бер күрергә, сөйләшергә зарман булып, күп сәламнәр язып җибәрдем. Хатның һәр икесендә Габдрахман үзе турында бик аз яза. Үзем сау сәламәт, ашау ишу, шома белән мин тук ди. Беренчесендә, әберсендә кар яуды, суык, өскә җылы кием бирмәделәр әле дип яза. Туганнары белән сау булаша, алардан бәхиллек сорый. Тел белгечләре менә бу хатларны укый алды, менә аларның тәрҗемәсендә ясаганнар. Без сезгә аларны бүләк итәбез, җиңү көне алдыннан рәхәтләнеп укыгыз. Менә бабай ничек язган сине, һәм дә Габделбарый улымны бик сагынып, һәм бик саргаеп, аның урамда уйнап йөрүләре, исләремнән китмәүләре күз алдымда тора. Тып-тып-тып карадык, укый алмадык хатларын. Рәхмәт сезгә. Менә шулай 80 ел үткәч Галәмиевләр хәбәрсез югалган бабайларын тапты. Миләүшә ханым бу эшне әти исән чакта башкарып чыгасым килде ди. Хәзер алар Габдрахман Галәмәтдинов җирләнгән урынга Калуга өлкәсенә барырга җыена. Балык Бистәсе районыннан Шылпан Касымова, Алмаз Зиятдинов, Ләйсән Сәйитова, Яңа Гастар каналы.